Анкарада көндүзгү саат 2. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 22 декабры, дүшәмбе, сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче чириге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Украина АКШның Флорида штатында 3 көн дәвам иткән очрашулар барышында Америка һәм Ауропа партнерлары белән нәтиҗәле сөйләшүләр үткәргән. Ул якынча 4 ел дәвам итүче Русия-Украина сугышын тәмамлау тырышлыклары кысаларында булды дип әйтелә уртак белдерүдә. Аны АКШның махсус вәкиле Стив Уитков якшәмбе көнне Экс платформасында уртаклашты. Украина делегацияләре Америка һәм Ауропа хезмәттәшләре белән нәтиҗәле һәм конструктив очрашулар үткәрде диелә анда. АКШ һәм Украина очрашулары 4 төп документка игътибар итте. Алар арасында Трампның 20 пунктлы планын тагында үстерү, Украина өчен күп яклы һәм АКШның иминлек гарантияләре кысасы буенча позицияләрен туры китерү, илне торгызу өчен икътисади һәм үсеш планын алга җибәрү кертелгән. Аерым игътибар вакыт чикләре һәм киләсе адымнарның тәртибен сөйләшүгә бирелә. Украина гадел һәм тотрыклы тынычлыкка ирешүгә тулысынча тугры калуын дәвам итә. Бердәм өстенлекләр, үтерүләрне туктату, иминлек гарантияләрен тәэмин итү һәм торгызу, тотрыклылык һәм даими тынычлык өчен шартлар булдыру. Тынычлык бары бәрелешләрне туктату гына булмаска, тотрыклы киләчәк өчен нигез булырга тиеш диелә белдерүдә. Бүген иртән Мәскәүдә машинасының астына урнаштырылган бомбаның шартлауы нәтиҗәсендә Русия генералы үлде. Русия тикшерү комитеты бу хакта телеграмма аша хәбәр итте. Генерал-лейтенант Фәнил Сәрвәров шартлаудан алган яралардан үлгән. Ул Русия гомум штабының оператив әзерлек бүлеге башлыгы була. Вакыйга буенча җинаять эше ачылган һәм тикшерүләр дәвам итә. Тикшерүчеләр төрле үтерү версияләрен карый, шулардан берсе бу җинаятьне Украина күзләве оештыруын күзаллый диелә белдерү. Украина ягыннан әлегә рәсми җавап кайтарылмады. Бөек Британия Йорданның басып алынган көнбатыш үзәнлегендә Израиль хөкүмәтенең 19 яңа канунсыз торак пунктны раславын гаепләде. Илнең якын көнчыгыш мәсьәләләре өчен җаваплы министры Хемиш Фалконер якшәмбе көнне Экс платформасында Бөек Британия Фәләстиндә 19 яңа торак пунктны раслаган Израиль хөкүмәтен гаепли, булар халыкара хокук нигезендә канунсыз дип язды. Израиль финанс министры Безалель Смотрич җиткергәнчә, ахыргы берничә елда Йорданның басып алынган көнбатыш үзәнлегендә рөхсәт бирелгән яңа урнашу урыннары саны 69-га җитте. Фалконер моның АКШ илбашы Дональд Трамп тәкъдим иткән 20 маддәлек планны һәм бары 2 дәүләтле чишелеш тәэмин итә ала торган даими тынычлык һәм иминлек максатларын көчсезләндерү турында кисәтте. Моннан алда Смотрич Көнчыгыш Кудүстә 3600 тораклык яңа канунсыз пункт төзү планын раслаган иде. Ул Экс платформасындагы белдерүендә бу урынның Кудүсне көнчыгыштан саклаячак стратегик база буларак хезмәт итәчәген һәм моның басып алынган төбәктә контрольне көчәйтү сәясәте кысаларында булуын җиткерде. Газадагы сәламәтлек саклау министрлыгы дару җитмәүчелекнең 52%-ка, медицина кирәк-яракларындагы дефицитның исә төбәктәге хастаханәләр күләмендә 71%-ка җитүен белдереп, медицина тәэминатында җитди чигенеш булуы турында кисәтте. Вәкаләтлеләр 2 еллык сугыш һәм каты блокададан соң сәламәтлек саклау системасының күрелмәгән һәм хәтәр хәлдә булуын, 321 төрдәге төп даруларның тулысынча төгәлләнүен җиткерде. Бу җитмәүчелекләр ашыгыч ярдәм, диализ һәм яман шештән дәвалаулар туктау ноктасына китергән. Йөзләрчә мең кеше дәвасыз кала һәм яман шеш авырулары арасында күп санлы үлемнәр башлана. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Көньяк Көнчыгыш Азиянең тышкы эшләр министрлары кимендә 40 кешенең гомере өзелгән һәм ярты миллионнан артык кешене күченергә мәҗбүр иткән Таиланд һәм Камбоджа чигендәге бәрелешләрне туктату максатыннан бүген Куала-Лумпурда очраша. Сөйләшүләр конфликтның 8 декабрьдә кабат башлануыннан бирле таиландлы һәм камбоджалы вәкаләтләр арасында булачак тәүге кара-каршы җыелыш үзенчәлегенә ия. Америка Кушма Штатлары да ике якны да көч куллануны туктатырга һәм Куала-Лумпур тынычлык килешүен тулысынча үтәргә чакырды. Бангладеш Яңа Дәлидәге югары комиссия каршысында оештырылган протестны гаепләде һәм чараны бик кызганыч дип бәяләп, аның хезмәткәрләр арасында паника китереп чыгаруын җиткерде. Тышкы эшләр министрлыгы миссиягә алдан бернинди белдерү ясалмавын әйтеп, процессны дипломатик оешма каршысында оештырырга рөхсәт итү сәбәпле Һиндстан даирәләрен тәнкыйтьләде. Бангладешның тышкы эшләр киңәшчесе әлеге вакыйгадан бирле югары комиссар гаиләсенең үзен янау астында хис итүен сөйләде. Нигерияда узган ай кораллы төркемнәр мәктәптән урлаган якынча 130 укучы һәм хезмәткәр азат ителгән. Вакыйга 21 ноябрьдә булган иде. Илнең төньяк үзәк өлешендәге Нигер штатында мәктәпкә оештырылган һөҗүмдә ким дигәндә 303 укучы һәм 12 укытучы урланды. Беренче сәгатьләрдә 50 кеше кача алган, бу ай башында исә 100 укучы азат ителгән иде. Нигер штаты полиция идарәсе якшәмбе көнне ясаган белдерүендә хезмәткәрләрне дә кертеп барлыгы 130 кешенең иреккә җибәрелүен җиткерде. Илбашы идарәсе сүзчесе Бая Онануга экс-платформасында ясаган белдерүендә укучыларның дүшәмбе көнне штат башкаласы Миннага киләчәкләрен һәм Раштуада гаиләләре янында булачакларын белдерде. Ул укучыларның иреге хәрби күзләүгә нигезләнгән операция нәтиҗәсендә тәэмин ителде диде. Илбашы Бола Тинубуның тагын бер сүзчесе әсирлектә беркемнең дә калмавын раслады. Һөҗүм өчен җаваплылыкны бер төркем дә үз өстенә алмаса да, җирле халык Нигерияның төньягында юлым алу өчен мәктәпләрне һәм юлчыларны нишан итеп алган кораллы бандаларны җаваплы тота. Бу соңгы хәбәрләр иде. Мең еллыкның беренче ширеге. Елның 26 декабрендә дөнья тарихындагы иң зур җир тетрәүләренең берсе Һинд океанында булды. 9,1 балл зурлыгындагы бу җир тетрәү Азия кыйтгасындагы 14 дәүләтне генә түгел, бөтен дөньяны тетрәтте. Дөньяның әйләнү тизлеген дә үзгәрткән бу зилзилә һәм аннан соңгы цунами нәтиҗәсендә 230 меңнән артык кеше һәлак булды. Миллионлаган кеше яраланды. Меңләгән бина җимерелде, иң зур йогынты Индонезиядә сизелде. Анда якынча 160 мең кеше гомерен югалтты. Бигрәк тә яр буе төбәкләрендә 1 миллионга якын кеше яраланды. Меңләгән бина җимерелде. Диңгез өслегеннән 30 километр тирәнлектә булган һәм якынча 10 минут дәвам иткән җир тетрәү 30 метрга кадәр биеклектәге дулкыннар тудырды. Бу дулкыннар Азия кыйтгасының океан буе шәһәрләрен һәм авылларын җимерде. Нигездә Индонезия, Малайзия, Шри-Ланка, Һиндстан, Бангладеш һәм Таиландта яшәүчеләр булу белән бергә 1 миллион 700 мең кеше йортсыз калды. 5 миллион кеше яшәгән җирләреннән китәргә мәҗбүр булды. Африка кыйтгасыннан Аляскага кадәр тектоник хәрәкәтләрне кузгаткан һәм бөтен планетаны 1 сантиметрга күчергән бу җир тетрәүдән соң төбәк илләре цунами турында кисәтү системалары урнаштырдылар. Израиль 2023 елда башланган һәм тыныч халыкка һөҗүмнәр белән геноцидка әйләнгән Газа сызыгына карата соңгы хәрби операциясының беренче ишарәтен 2008 елның 27 декабрендә Кургаш кыю операциясе дип аталган операциясе белән күрсәтте. Хамас җитәкчелеге контролендәге Газа сызыгына 23 көн дәвамында өзлексез һөҗүм иткән Израиль көчләре 1436 фәләстинлене, шул исәптән күп санда балалар һәм хатын-кызларны үтерде.
Тыныш халыктан 5000-дән артык кеше яраланган бу һөҗүмнәрдә бигрәк тә Газа сызыгының инфраструктурасын юкка чыгаруны максат итеп куйган Израиль армиясе меңләгән йортны җимерде, 50 меңнән артык өйгә зыян китерде. Һөҗүмнәрдән соң төбәктә халыкара оешмалар үткәргән тикшерүләр Израиль армиясының фәлестинлеләргә каршы фосфор бомбалары һәм уранлы бомбалар куллануын ачыклады. Кенияда 2007 елның 27 декабрендә узган илбашы сайлауы халыкның баш күтәрүенә китерде. Вазифадагы илбашы Кибакиның сайлау комиссиясе рәсми нәтиҗәләрне җиткергәнче җиңүен игълан итүе һәм 1 сәгать эчендә ант итү тантанасы үткәрүе көндәше Райла Одинга тарафдарларының урамнарга чыгуына сәбәп булды. Одинга тарафдарлары белән полиция арасында башланган бәрелешләргә Кибаки агза булган кабиләдән тыныш халыкның да кушылуы белән күп шәһәрләр, аеруча башкала Найроби һәм Момбаса сугыш мәйданнарына әйләнде. Якынча 2 ай дәвам иткән бәрелешләрдә 1500-дән артык кеше һәлак булды. Меңләгән кеше яшәү урыннарын ташлап китәргә мәҗбүр булды. Көч куллану көчәйгәннән соң элеккегә БМО гомум сәркатибе Кофи Аннан Кенияга барды һәм якларны сөйләшүләргә күндерде. Сөйләшүләр нәтиҗәсендә Кибаки илбашы, оппозиция лидеры Одинга премьер-министр булган милли килешү хөкүмәте төзергә килештеләр. Цивилизациялар берлеше һәм дөнья тәртибен яңадан торгызу китабы белән дөнья күләм дан казанган Америка политологы Сэмюэл Хантингтон 2008 елның 24 декабрендә 85 яшендә вафат булды. Гарвард университетында эшләүдән тыш АКШ саклану министрлыгы киңәшчесе дә булган Хантингтон 1996 елда тәкъдим иткән цивилизациялар берлеше тезисы белән салкын сугыштан соң халыкара иттифакларда яки конфликтларда хәл иткеч факторның сәяси яки икътисади идеологиялар түгел, цивилизациялар булачагын алга сөрде. Ул Көнбатыш цивилизациясының иң зур көндәшләре Кытай һәм ислам цивилизациялары булуын, Көнбатыш җәмгыятьләренең үзләрен яклау өчен АКШ җитәкчелегендә берләшергә тиешлеген әйтте. Цивилизациялар берлеше тезисы аеруча 11 сентябрь һөҗүмнәреннән соң популярлашты. Йылдыз сугышлары циклында принцесса Лея образын жанландырган Америка актрисасы һәм язучы Керри Фишер 2016 елның 27 декабрендә вафат булды. 1977-1983 елларда төшерелгән 3 йылдыз сугышлары фильмында да уйнаган һәм миллионлаган җан атарлары булган Фишер 2015 елда экранга чыккан циклның соңгы 3 фильмында да янә принцесса Лея ролендә җан атарлары белән очрашты. Мең еллыкның беренче ширеге. Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бу чыгарылышында төрекләрнең шаһы, Шаһи Нақшбанд язмасын тәкъдим итәрбез. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дагаш ипәк әзерләде. Шын исеме Мөхәммәд Баһаэтдин булган Шаһи Нақшбанд гаиләсенең бер ягыннан Сәйид Мөхәммәд пәйгамбәр токымы нәселеннән, икенче ягыннан төрек нәселеннән булган. Ул вакытта төрек ватаны буларак билгеле уңдырышлы Майраннах төбәгенең үзәгендәге Асылташ, Бухарада туып үскән.
Тарих дәвамында Бохара төрки ислам цивилизациясының иң мөһим үзәкләренең берсе буларак балкыган. Бу борынгы шәһәр гасырлар дәвамында белем һәм зирәклек белән дан тоткан, күп санлы галимнәрне һәм изгеләрне тәрбияләгән. Имам Бохаридан алып Юсуф Хамаданига кадәр сузылган җиптә Шаһи Нақшбанд кебек бөек шәхесләр Бохараны Төркстанның рухи үзәгенә әйләндергән. Мондый шәһәрдә туган Шаһи Нақшбанд төрек мәдәниятенә чумып үскән, төрек телен, гореф-гадәтләрен һәм йолаларын үзләштергән. Аның суфичылыкны аңлавы халыктан аерылган тормыш белән яшәүгә түгел, ә халык арасында яшәүгә, аларның күңеленә кагылуга нигезләнгән. Ул башкача киенүне яки җәмгыятьтән ераклашуны үз эченә алмаган юл билгели. Бу яктан ул халыкның йөрәген яулап ала, Шаһи Нақшбанд буларак билгеле була һәм төрек рухи дөньясының солтаннарының берсенә әйләнә. Нақшбанди мәктәбе нәкъ менә шуңа күрә төрек ислам суфичылык традициясендә аерым һәм өстенлекле урын алып тора. Чынлыкта хәтта Шаһи Нақшбанд титулы да аның кешеләр күңелендә калдырган рухи изен чагылдыру дип санала. Шаһи Нақшбанд нигез салган Нақшбандия мәктәбе үзенең иң зур үзенчәлеген Коръән һәм Сөннәт юлыннан бер кайчанда тайпылмау дип билгели. Ягъни ул исламның асылына каршы килә торган бернинди гамәлне дә кабул итми. Нәтиҗәдә Нақшбандия юлы төрки халыклар арасында тарих дәвамында хөрмәт ителгән һәм киң таралган. Шаһи Нақшбанд тәгълиматларының иң танылганы мөгаен йөрәк сөйгән Аллаһ белән, куллар эш белән мәшгуль дип кыскача әйтелгән акыллы гыйбарәдер. Икенче төрле әйткәндә, кешенең йөрәге һәрвакыт Аллаһы Тәгалә белән булачак, ләкин тышкы яктан ул буш тормаячак, ә хәләл табыш артыннан куып эшләячәк. Шаһи Нақшбанд үзенең суфи тарафдарларына һәрвакыт һөнәр иясе булырга һәм тырыш хезмәт белән көн күрергә киңәш иткән. Ул үзе дә шушы принцип буенча яшәгән, иген үстергән һәм игенчелек белән көн күргән. Аның сүзләренчә, дәрвишлек дөньядан тулысынча читләшү дигәнне аңлатмый. Чын осталык бу дөньяда яшәгәндә йөрәгеңне Аллаһ белән саклау. Бу аңлау төрек милләтенең нәтиҗәле һәм тырыш табигаты белән тулысынча туры килә. Чыннан да тарих дәвамында төрек җәмгыятендә бихисап батыр иратлар барлыкка килгән. Алар басуларны да сөргән, Аллаһны да искә алган, басуларда да, сугыш кырында да Раббыларын бер кайчан да онытмаган. Минем кулларым эштә, йөрәгем сөйгәнем, ягъни Аллаһ белән дип әйткән. Шаһи Нақшбандның рухи сәяхәте үз гомере белән генә шикләнмәгән. Аның җитәкчелегендә тәрбияләнгән шәкертләре бу яктылыкны Төркстаннан дөньяның барлык почмакларына җиткергән. Бохарадан юлга чыккан дәрвишләр Һиндстан үзәгенә барып җиткән. Суфи кәрваннары Бохара, Бомбей, Бурса сызыгы буйлап алга киткән. Урта Азия, Көньяк Азия һәм Анадолу арасында йөрәкләр күпере төзегәннәр. Төрек империясе географиясендә Нақшбанди суфичылыгы бигрәк 19 гасырда зур сикереш белән киң массаларга таралган. Төрек солтаннары һәм дәүләт эшлеклеләре Нақшбанди шәехләренә хөрмәт белән караган. Аларны милләтнең рухи архитекторлары дип санаган. Бурсадан Истанбулга кадәр һәм Диярбакырдан Балканга кадәр киң географик территорияны кулашлаган Нақшбанди йортлары төрек халкына дини фәннәрне өйрәтүче һәм бердәмлекне, теләктәшлекне ныгытучы үзәкләр булып хезмәт иткән. Нақшбанди традициясенең бүгенге көндә дә җанлы һәм көчле булып калуы Бохарада башланган бу рухи сәяхәтнең өзлексез дәвам итүенең иң яхшы дәлиле. Бүгенге көндә Бохарада Шаһи Нақшбанд кабере дә төрки ислам дөньясының төрле почмакларыннан килгән кунаклар белән тулы. Аның тормышы һәм вагазлары безне тырыш булырга, рухилыгыбызны саклап калырга һәм иң мөһиме бердәмлектә яшәргә өйрәтә. Төрекләр шаһы дип атый алырлык Шаһи Нақшбанд үз исемен тарих китапларына гына түгел, төрек милләтенең җанына да язып калдырган. Йөрәге Аллаһ белән тулы, куллары эшенә багышланган төрек милләте кыйммәтләрен саклап яшәвен дәвам итә. Шаһи Нақшбандны мәрхәмәт белән искә алганда, без киләчәккә тагын да зуррак өмет белән карыйбыз. Аннан илһам алабыз. Онытмыйк, йөрәге Аллаһ белән тулы, куллары эшенә багышланган, көче бердәмлектән алынган милләт теләсә нинди киртәне җиңәчәк. Мондый
рухи хазинелер белән бернинди көч тә ихтыярны сындыра алмый. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бу чыгарылышында төрекләрнең шаһы Шаһи Нақшбәнд язмасын тәкъдим иттек. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугаш Ипәк әзерләде. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ Диннә кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 килокесешлегендә. Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән www.trtdinna.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән www.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ Диннә кушымтасы аша вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33 Яне Шакир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.